Аю беләгенә ышана, әдәм белеменә ышана, диелә халык мәкалендә. Бүгенге уеныбызда да белемнәренә нык ышанган укучылар кешесен аша. Аларны үзләре белән танышыйк. Алсу һәм Эльвина килделәр безгә бүген. Кайсысы көчлерәк, кайсысы белемлерәк икәнен акыл батыл уены күрсәтер. Әйдәгез әле үзләре белән танышыйк. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез? Эльвина, синнән башлыйбыз. Мин Дятва Эльвина, Саба районы Сәләтле балалар мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы. Мин тегергә, шигыргә яратам. Сәлам, минем исемем Алсу. Мин 2-нче татар гимназиясенең 7-нче В сыйныфында укыйм. Мин аеруча география һәм биология фәннәрен ошатам. Шулай ук мин рәсем ясарга яратам һәм киләчәктә врач буласым килә. Яхшы. Сезнең белән таныштык. Беренче этапта сезне яхшы яктан күрсәттегез. Балларыгыз югары иде, әмма бүген нинди баллар куярсыз икән, нинди балларга ия булырсыз икән, вакыт күрсәтер. Сез әзерме? Әйе. Бераз майылмайдык һәм уенны башлыйбыз. Беренче турыбыз безнең үзгәрешсез калды. Шулай сезгә 3 сорау әзерләп куелган, җавап вариантлары бирелгән. Җавапларыгызны үзегез бәйлисез, 0-дан алып 10-на кадәр. Җавабыгыз дөрес икәнендә, бал сезнең исәбегезгә була, юк икән, бал гомуми исәптән алыныр. Моны сез беләсез. Шуңа күрә әйтәгез, беренче соравыбызга күчәбез. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек ул нәрсә? Соравыбыз шулай дип яңгырый. Алсу, беренче булып син җавап бирерсең. Ничә бал куясың? 10 бал куярмын. Югары балдан башлады Алсу. Эльвина, син? Мин 9 бал куям. 9 бал куйды Эльвина. Афәрин, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәбәк, орлык, сабак, яфрак, бүре. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек нәрсә була? Мин бәбәк дигән вариантны сайлыйм. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Эльвина, син? Мин орлык дип уйлыйм. Аңлата аласыңмы җавабыңны? Чөнки орлыкта беренчедән үсемлеккә кирәкле ашамлыклар, эндосперм дигән әйбер анда бар орлык эчендә. Һәм үсемлек үздән шуның эчендә үсеп килә. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек орлык дип атала. Алсу безнең кызганычка каршы ялгышты, ләкин гәйфне төшермибез. Әле безнең турлар башланды. Дәвам итәбез, икенче сорауга күчәбез. Нинди бәрелеш нәтиҗәсендә Идел буе Болгар иле мөстәкыйль дәүләт булудан туктый. Халкы монгол ханнарына ясак түләп тора башлый. Бу сорауга беренче булып Эльвина җавап бирәчәк. Ничә бал куясың? 10 бал куям. Кабул иттем. Алсу, син? 10 бал куям. Кабул иттем. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1223 елда монголларның Кыпчак далаларына бәреп керүеме, Сүбәдәй армиясының Идел буе Болгар дәүләтенә үтеп керүеме, 3нче вариант Җаек елгасындагы бәрелеш, 4нче вариант 1235 елдагы Батый походы, 1232 елда монголларның Биләргә килеп җитүе. Эльвина, син җавап биргән әзерме? Минемчә 1235 елдагы Батый походы, чөнки иң беренче башта 1235 елда Җиңгиз ханның оныгы Батый барлык Европа буенча поход үткәргә хәл итә. Иң беренче булар Болгарга керәләр һәм шулай итеп алар үзеннән бәйле итәләр. Эльвина, син тарихны бик яхшы беләсең, ахрысы. Яратасың? Әйе. Бу сорау сиңа җиңел булды, ләкин җавабың дөресме юкмы икәнен бераздан соңрак белербез. Бәлки син ялгышкансыңдыр. Алсу, сине тыңлыйбыз. Мин дә Эльвина шикелле уйлыйм. 1235 елда Батый походыннан соң бу булып чыкты. Әйе. Дөрес, чыннан да, нәкъ менә шушы Батый походыннан соң Идел буе Болгар иле мөстәкыйль дәүләт булудан туктый, аның халкы монгол ханнарына ясак түләп тора башлый.
Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Чираттагы сораубыз җөмлә кисәкләре белән бәйле булыр. Укучылар, нинди җөмлә кисәкләре була? Хәл, аергыч, Ие, Тәмамлык. хәбәр. тәмамлык. Яхшы, хәбәрдар икәнсез. Сораубыз җиңелләрдән. Ничә балл куясыз? Ул булайрак яңгырый. Җөмләдә исем белән белдерелгән кисәкне ачыклап килеп, предметның төрен, билгесен яки исәбен белдергән җөмлә кисәге ничек атала? Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирәчәк. Мин 10 балл дип бәялим. Эльвина, Инде унбатый бейлем. яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Аергыч, тәмамлык, ия, хәл, хәбәр. Алсу, җавап бирә аласың? Минемчә ул аергыч җөмлә кисәге. Аергыч нинди сорауга җавап бирә? Нинди кайсы сорауларына җавап бирә, ул предметның төсмерен исти һәм безнең телебезне матурлый. Синең фикерләреңне аңладым. Эльвина, синең җавабың? Инде алсы белән киешә, минемчә бу аергыч. Чыннан да аергыч җөмләдә исем белән белдерелгән кисәкне ачыклап килә. Афәрин, кызлар. Беренче тур бик күңелле булды миңа калса. Беразга ягышсак та зыян юк минемчә. Киләсе турларда куып җитерсең. Икенче турыбыз безнең үзгә булачак. Бүген без сезгә фактлар, тезислар әзерләп куйдык. Сезгә алар араларыннан дөресен сайларга кирәк булачак. Беренче булып, әйдәгез әле нинди фактлар тәкъдим ителде икән шуларны барлап чыгыйк. Беренче факт. Җиләк җимеш агачларындагы кабык гадәттә 6-8, юкәдә 10-12, имәндә 25-30 елдан соң барлыкка килә. Кайбер агачларда кабык бөтенләй барлыкка килми. Икенче тезис. Хикәя ул халык авыз иҗаты әсәре. Өченче тезис. Россия Федерациясының дәүләт флагы ак, кызыл, сары төсләрдәге 3 тигез зурлыктагы полосадан торган туры почмаклы тукымадан гыйбарәт. Дүртенче тезис. Римның беренче патшасы Ромул була. Һәм бишенче тезис. Кушылучыларның урынын алыштырганда соннарның суммасы үзгәрми. Баш һәм яшен кисәкләрдән торган җөмлә җыйнак җөмлә дип атала. Беренче булып бу сорауны биремне Эльвина син үтәрсең. Ничә балл куясың? Максимум буенча 10. 10 булды. 10 балл куя Эльвина. Алсу? 10 балл куям. Бишенче тезис кушылучыларның урынын алыштырганда соннарның суммасы үзгәрми торган тезис дөрес дип уйлыйм. Демәк, кушылучыларның урынын алыштырганда соннарның суммасы үзгәрми. Яхшы. Кабул иттем. Алсу, син инде бу тезисны хәзер сөйләй алмыйсың. Әйе. Минем дөрес тезис дип мин 4-нчесен уйлыйм. Ул Римның беренче патшасы булып Ромул була. Ромул була. Афәрин, дөрес сөйләйсез, икегезнең тезислары дөрес. Калган 4 тезис янына тагын 2 тезисны истибез. Тыңлыйбыз. Йырткыч гөмбәләрнең төзелеше туфракта тереклек итүче вак солчаннарны тотуга җайлашкан. Һәм тагын бер тезис. Австралия иң кечкенә материк. Бу юлы беренче булып Алсу җавап бирәчәк. Ничәшәр балл куясыз, кызлар? 10 балл. Син 10-ны куясың. Инде 10 куям. Син дә 10-ны куясың. Хәзер әйдәгез җавап бирергә әзерләнәбез инде. Алсу, син җавап бирергә әзерме? Әйе, әзер. Тыңлыйбыз. Мин Австралия иң кечкенә материк дигәнне дөрес дип сайладым. Дөрес дип саныйсың. Әйе. Иң зуры синеңчә? Иң зуры ул Евразия материге. Ярый. Тикшерербез. Эльвина. Җиләк җимеш агачларында кабык гадәттә 6-8, юкәдә 10-12, имәндә 25-30 елдан соң барлыкка килә дип уйлыйм. Икегезгә дә 10 балл. Тезисларыгыз дөрес булды. Дәвам итәбез. Тагын 2 тезис истибез. Зодиак йолдызлыклары 12 йолдызлык. Сер тотмас үрдәк әкиятен Резида Валиева язган. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттек. Ничәшәр балл куясыз? Мин 10 балл куям. Эльвина 10 балл куя. Мин дә шулай ук 10 балл куям. Кабул иттем.
Эльвина жауап беруге әзірме? Иә. Тыңлайбыз. Меніңше зодиак йылдызлары барлығы 12 йылдызда орнашқан. 12 йылдыздық деп ойлайсың сен? Нәрсе белән бәйле икәнен беләсеңме? Иә. Һәр кешенең туган аена төрле зодиаклар йылдызлар куена. Қойылған. Яхшы. Алсу, Әсел? Мин йырткыч гөмбәләрнең төзелеше турындагы тезисны дөрес дип уйлыйм. Йырткыч гөмбәнең төзелеше туфракта тереклек итүче вак суалчаннарны тотуга җайлашкан дисең. Әйе. Афәрин, икегез дә дөрес җавап бирдегез. 10 балл. Ничек бу тур буенча тәэсирләрегез сезнең? Бу тур бик кызыклы булды һәм үзеңне төрле сфераларда сынарга бик тә кызык булды. Яхшы. Әйдәгез, башка сфераларда үзебезне сынап карыйк. Төгәлрәк әйтсәк, әдәбият өлкәсендә. Чөнки 3нче турыбыз безнең әдәбиятка багышланган. Дәвам итәбез, 3нче турны башлыйбыз. Бүген сезгә әдәбият өлкәсеннән Габдулла Тукайның иҗатын искә төшерергә кирәк булачак. Һәр кайсыгызга да Габдулла Тукайның шигырьләре әзерләп куелган. Габдулла Тукайны кем икәнен беләсездер инде. Әйе, әлбәттә. Танышыйк әле аның белән. Кем ул? Габдулла Тукай ул танылган татар шагыйре 1886 елның 26 апрелендә туган һәм 1913 елда вафат була. Шул әзенә гомумән ул бик күп шигырьләр һәм әкиятләр язып калдырган балалар өчен. Афәрин, шундый шигырьләрнең икесен сезгә бүген тәкъдим итәбез. Габдулла Тукайның кызыклы шәкерт шигыре Эльвина сиңа булыр. Габдулла Тукайның бала белән күбәләк шигыре Алсу сиңа булыр. Әзерме? Алсу синнән башлыйбыз. Демәк, Габдулла Тукай бала белән күбәләк. Габдулла Тукай бала белән күбәләк. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын якты кем булганда, иркәли һәм сия, кояшның яктысы, аш буладыр миңа, чәчәкләр хуш исе. Ничә сүз төшеп калган? 4 сүз. Төшеп калган һәм син аларда бик дөрес әйттең. 4 балл синең исәбеңдә. Афәрин. Эльвина, сине тыңлыйбыз. Габдулла Тукай кызыклы шәкерт. Әйдәле акбай, ирәнсен, арт аягын берләтер. Аума, туп турытыр, төз утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың булай син? Мин бит әле кичкенә, мин туганга тик 2 айлап булыр яшь кенә. Синдә ничә сүз? 4. Шулай 4. Афәрин. Бик дөрес сүзләрен таптыгыз. 4 балл һәр кайсыгызга да. Шуның белән 3нче турыбыз тәмам. Кызлар, 4нче турны һәр кайсыгыз белән аерым-аерым уйнаячакбыз. Инде сезгә 4нче турда 4 тема әзерләп куелган. Алар белән таныштырып үтәм. Гөмбәләр, саннар, туры пычмаклы параллелепипед һәм вулканнар. Темалар шулай яңгырый. Эльвина безнең баллар исәбе буенча бераз гына алда бара. Шуңа күрә аның өстендәге ул беренче булып теманы сайлаячак. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин туры пычмаклы параллелепипед темасын сайлыйм. Ихтыярың. Мин беренче теманы, саннар дигән теманы сайлыйм. Саннарга яратасыңмы? Саннарга, әйе. Яхшы, әйдәгез, саннар темасын сайлыйк. Туры пычмаклы параллелепипед соравында сиңа 4 сорау әзерләнгән. Һәр берсенә 4 җавап варианты. Һәр бер җавабың өчен сиңа 5 балл. Шуңа күрә максималь балл 20 булачак. Син әзерме? Әйе. Димәк, беренче сорау Эльвина игътибарлы бул. Туры пычмаклы параллелепипед өслеге ничә туры пычмаклыктан тора? Җавап вариантлары 4, 6, 5, 8. Минемчә туры пычмаклы параллелепипед 6 туры пычмактан тора. Сен параллелепипедны күз алдына китердең инде. Һәм 6 туры пычмаклыктан тора дип саныйсың. Сен дөрес саныйсың. Шуннан да туры пычмаклы параллелепипедның өслегендә 6 туры пычмаклык. Дәвам итәбез, икенче сорау. Барлык үлчәмнәре бер төрле булган туры пычмаклы параллелепипед ничек атала? Игътибарлы бул. Квадрат, куб,
ромб әйләнә. Минемчә, барлык өлчәмнәрдә бер төрле булган туры почмаклы параллелепипед ул күп. Афарин, синең фикерләрең бик дөрес. Дәвам итәбез. 3нче сорауга күчәбез. Туры почмаклы параллелепипедның күләм формуласы. В тигез А тапкыр Б тапкыр С. В тигез Аның кубы. С тигез А тапкыр Б. П тигез А плюс Б плюс С. Минемчә, туры почмаклы параллелепипедның күләм формуласы В тигез А тапкыр Б тапкыр С. Шуннан да туры почмаклы параллелепипедның күләмен нәкъ менә шушы формула буенча табабыз. Һәм соңгы 4нче сорау. Һәр кайсының ягы 1 см булган 19 кубтан торган фигураның күләме күпме булыр? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1 см куб, 19 куб сантиметр, 20 куб сантиметр, 38 куб сантиметр. Димәк, һәр кайсының ягы 1 см булган 19 кубтан торган фигураның күләме күпме булыр? 19 сантиметр кубта. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Алсу, мин сиңа 4 сорау әзерләп куйдым. 4 сорауга 4 җавап варианты. Һәр бер җавабың өчен сиңа 5 балл куелачак. Яме? Ярар. Киттек. Беренче сорау. Сан предметның нәрсәсен белдерә? Җавап вариантлары: билгесен, исәбен, хәрәкәтен яки санын. Җавап вариантлары тәкъдим иттем. Синең җавабыңны көтәм. Сан предметның нәрсәсен белдерә? Минемчә, сан предметның исәбен белдерә. Нәкъ менә шулай. 6 саны нәрсәне аңлата? Икенче сорау шулай яңгырый. Җавап вариантлары тәкъдим итәм. Атнадагы көннәр, үрмәк күч аяклары, җир йөзендәге материклар, ел фасыллары. Минемчә, 6 саны ул җирдәге материклар санын белдерә. Җирдә, димәк, 6 материк дип саныйсың син. Дөрес саныйсың, җирдә чыннан да 6 материк. Дәвам итәбез. Татар халык мәкале ничә кат үлчәргә куша? 5, 3, 7, 11. 7 тапкыр үлчәргә куша. Искә төшерә аласыңмы мәкалне? 7 кат үлчә, 1 кат кис. Нәкъ менә шулай. Афарин. Һәм соңгы 4нче сорауыбыз. 100 ел икенче төрле ничек әйтелә? Ширек гасыр, эра, 1 гасыр, 2 гасыр. 1 гасыр дип әйтелә. Шуннан да 100 ел икенче төрле 1 гасыр дип әйтелә. Афарин. 4 сорауга да дөрес җавап бирдең. Миңа калса бүгенге уен бик күңелле булды. Чөнки кызлар үзләренең өстәмә сорауларга да җавап биреп, бик кызыксынучан һәм бик күп белүләрен күрсәттеләр. Киләчәктә мин сезгә уңышлар телим. Бәлки сезне менә киләчәктә тагын күрешербез. Үзегез уеннан канәгатьме? Әлбәттә. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Мин бу уенда катнашканыма бик шат булдым. Чөнки үземне төрле фәннәрдән яңадан сынап карадым. Мин бу программада катнашуыма бик шат. Минем өчен ул бик күп яңалыклар бирде. Һәм минем алда да бу уенда катнашасым килә. Һәм сезгә дә тәкъдим итәм. Бу чыннан да бик кызыклы һәм мавыктыргыч.